Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бизнес-ледилар киңәш бирә. Калабызда эшлекле хатын-кызлар форумы үтте. Получу прям тот заряд энергии, который даст мне толчок, те знания и энергию, чтобы я все-таки начала уже без страха делегировать. Урам фест. Башкалабызның экстрим парк командасы шәһәрләр һәм районнар буенча сәфәр кыла. Безнең монда эш направление буенча контестлар башлана. Ул скейтбординг, BMX һәм самокат, трюковой самокат дип атала. Кагаздан кәрҗин үрәбез. Бөгелмәдә олылар һәм кичкенәләр өчен мастер-класслар уздырыла. Сегодня мы будем с вами плести вот такую замечательную подвесную корзинку. Эшмәкәрлекне ничек башлап җибәрергә, үз командаңны җыеп, клиентларны ничек табырга? Хатын-кызлар форумында шушы һәм башка сорауларга җавапны чакырылган спикерлар бирде. Форумда үз эшләрен башлап җибәрүчеләр дә, күп еллар эшләүче бизнес-ледилар да катнашты. Тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Хатын-кызлар форумының төп максаты эшмәкәрлектә уңышка ирешү. Очрашуга лидер хатын-кызлар, үз бизнеслары белән янып торучы ханымнар һәм яңа гына үз эшләрен булдырырга омтылучы кызлар килгән. Чакырылган спикерлар бизнес белән идарә итү серләрен ачты. Яңа идеялар һәм мөмкинлекләр табу, нәтиҗәле командалар төзү һәм башка эшмәкәрлек белән бәйле мәсьәләләр турында сөйләделәр. Бер максат белән янучы ханымнарны залга Рената Халиуллина җыйган. Цель донести именно инструменты работающие. Нәкъ менә эшли торган инструментлар турында сөйләшү бу. Шәхсән мин үземнең бизнесымның ничек эшләгәнен сөйләп, башкаларга да туплаган белемнәремне җиткерәсем килә. Чөнки бизнесны алга җибәрүдә маркетингка игътибар итү бик мөһим. Бу эш өчен төп ачкыч. Мин бу чарага нәтиҗәләре белән уртаклашучы бизнес-ледиларны чакырдым. Продвижение, сейчас соцсети тоже. И я собрала именно таких спикеров, которые поделятся классными результатами именно из своего опыта. Яна Зимина күчемсез милек агентлыгы җитәкчесе. Ул бизнесын 25 ел элек 2 кешедән башлаган булса, бүген аның кул астында 58 хезмәткәр. Форумда исә ул команда җыю буенча үз фикерен биреп, аны саклап калу буенча да файдалы киңәшләре белән бүлеште. Я считаю, что у бизнеса Минемчә, бизнесның йөзе хатын-кыз булырга тиеш. Залда күп чибәр кызларны күрүемә мин бик шатмын. Кайсысы белән мин таныш, кайсысы белән таныш та түгел. Мин безнең шәһәрдә хатын-кызлар бизнес белән кызыксынуына нык шатланам. женское предпринимательство развивается. Это здорово. Гөлнара Сәйфетдинова 6 ел дәвамында үз эшен алып бара. Аның бизнесында ул бер үзе эшли. Әлеге форумга зур өметләр баглап килгән. Ул үз эшенең җитәкчесе булырга тели. На руководство своим бизнесом я еще только... Үз бизнесым белән җитәкчелек итүгә мин әле максат кына куйдым. Бу чара миңа эшемнең яңа дәрәҗәсенә менәргә ярдәм итәр дип ышанам. Монда мин энергия, белем һәм этәргеч алам. Получу прям тот заряд энергии, который даст мне толчок, те знания и энергию, чтобы я все-таки начала уже без страха делегировать. Бизнеста хатын-кызларга аларның сыйфатлары аеруча ярдәм итә. Ышаныч уяту, интуиция, килешү сәләте, сизгерлек һәм башкалар. Әмма бизнес алып бару читтән караганда җиңел булып тоелса да, үзенчәлекләре бик күп. Мәсәлән, үз эшеңне хакимият алдында дөрес алып бару өчен аның юридик якларында тулаем белергә кирәк. Форумда бу турыда Анастасия Кузнецова сөйләде. Гомумән әйткәндә, чарада уйланыр темалар күп. Хәзер катнашучыларга анализ ясап, җитди адымга аяк басарга тырышырга гына кирәк. Алсу Әхмәтҗанова, Илдар Гыймаев, Яңгыр вакыты, Лучше Әлмәт телекомпаниясе. Беренче иратлар лицейында җылы очрашу узды. Төрле елларда әлеге уку йортын тәмамлаучылар традицион җәйге җыенда катнашты. Чара гаилә форматында оештырылды. Иратлар өчен үз активлык, хатын-кызлар өчен аерым зона, балалар өчен аниматор белән программа. Беркемне дә битараф калдырмады. Сүз Лина Хасаншинга. Бердәмлектә көч икәнне беренче лицей-интернатта яхшы беләләр. Үзара аралашу һәм файдалы булу, уртак проектлар булдыру, милләт, мәдәният, үзебез яши торган җәмгыять өчен терәк һәм кирәк дигән фикер белән бүлешәләр. Һәр вакыт җыелышып торсак, бер-беребезгә терәк булабыз һәм кыйммәтләрне саклый кала алабыз.
Çünkü dünyanı bilemiz nişik. Bir o güne kalganda seni dünya kavu bitire alır. Bizning için ise en ahamiyatli eybirler ol bizning qiymatlarimiz, bizning g'urf-odatlarimiz, bizning tilimiz, bizning birdamligimiz ham Rossiyamizni, o'z elimizni, vatanimizni ko'taruv masalalari. Hem şunun için gel birden bulurga kerak. 31 yıllık tarixin yazışı oku yurtunda uçraşular yıl sayın jey hem kış uza. Mınday şaralar aşa 1. sınıftan alıp 11'ge kadar okuşığına tügül, gümümen kişi, onun oldağı turmuşu, goyle kuru, turmuşta urununu tabu meselelerinde tirek hem toyanış bulu, mühim ikenini biri de okup çıkan her kim bile. Mında iratlarını terbiyeliler. Mında şın iratlar çığa var. Hem öz turmuşun, öz gailesini alıp barırga öğreteler. 2014 yılını tamamlap çıktım bu liseyni. Hazırgi vakitte özüm elbette turam. Elbette de özümüzün dostlarımız bilen görüşebiz. Kazanda da görüşebiz. Barısı da evet, Allah'a şükür. Her bir kişi bilen ilimde de. Oңышқа erişir үшін tırışırga kirek. Bir vaqtda da birişmesке, birge hem birden bulurga liseyni tamamlauşulardan faydalı kеңешләрнең birsi. Мен Татарстан дәүләт тарифлар буенча комитетта эшләр идарәчесе булып эшлим. Шушы лицейда биргән укытучылар кертеп калдырган безнең мигә сеңдергән фикерләр алга таба менә баскычтан менгәндә, укыганда, университетта укыганда, хәзер инде эшләгәндә бик нык ярдәм итә. Чөнки кеше менә шу җыелышларда кешеләр белән аралашу үзе бер һөнәр һәм безгә алга таба менә тормышны алып барганда ярдәм итә. Җәйге программада төрле елларда лицей-интернатны тәмамлаучылар, аларның тормыш иптәшләре, балалар, лига бергәлеге дуслары катнашты. Лига бергәлегендә бүген 1000-дән артык кеше. Лина Хәсән, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтел компаниясе. 30 августта Qozanda Урам фест үтәчәк. Республика көненә кадәр башкалабызның экстрим паркы командасы шәһәрләр һәм районнар буенча сәфәр кыла. Урам тур вакытында илебезнең иң зур экстрим паркы вәкилләре сайлап алу этабын уздыра. Һәм 30 августта республика көнендә финалда катнашучыларны ачыклый. Әлмәттә контестлар индустрия скверда узды. Биредә тур кысаларында Урам командасы, Урам мәдәнияте фестивален оештыручылар, титуллы спортчылар һәм Урам мәдәнияте вәкилләре ачык остаханәләр һәм контестлар үткәрде. Biz hozir Әлмәттә безнең Урам тур буенча 4 шәһәр, аннан соң 5-нче 2 шәһәр була. Алар шәһәр дип аталмый, Балташ районы һәм Арча. Шундай хәлләр. Безнең монда эш направление буенча контестлар башлана. Ул скейтбординг, BMX һәм самокат, трюковой самокат дип атала. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, һәркем ел сайын уздырыла торган Урам фестта катнашырга омтыла. Шуңа күрә бар көченә тырыша. Мы уже не первый раз участвуем. Вот еще раз захотел поучаствовать. Надеюсь, хорошо откатался. Мне нравится, потому что это вот это вот чувство, когда ты сделал новый трюк, все кричат. Да и вообще, в принципе, нравится заниматься. Урам тур командасы башкаладан читтә ярышлар уздыруны, яшьләргә үзләрен күрсәтү, яңа трюклар өйрәнү, үсешкә һәм беренче булырга омтылу мөмкинлеген бүләк итү дип саный. Это дает возможность всем молодым ребяткам, как я люблю говорить, маленьким людям разных городов, заниматься спортом, вот этим экстремальным. Урам культуралары фестивале ел сайын җәйнең иң көтеп алынган чарасы. Аның алдыннан Казанның Урам паркының зур командасы Татарстан шәһәрләре буйлап тур уза. Әлмәткә кадәр ул лаешта булды. Республика көненә кадәр 3 спорт төре буенча контестлар Яршаллы, Түбән Кама, шулай ук Арча һәм Балташта үтәчәк. Лина Хәсән, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтел компаниясе. Илле 8 команда 30 августта Казанда узачак суперфиналда катнашу өчен көрәште. Әлмәттә эчке эш Татарстан лигасының 4-нче туры үтте. Татарстанлылардан тыш Оренбург һәм Самара өлкәләре командалары, шулай ук Удмурт республикасы вәкилләре ярышты.
Татарстан, Удмуртия, Самара һәм Оренбург өлкәсе командалары очрашулары Мирас спорт комплексында һәм 10-нчы лицейда узды. Сегодня мы играли у нас на базе нашей школы. Бүген без 10-нчы лицейда 4 төркем уйнадык. Балалар һәм өлкән кызлар хәзер 2008-2006 елгы ир-егетләр уйный. Кем отачак, ул республика финалына алдагы этапка бара. Старшая группа 2008-2006 мужчины. Также 3 на 3 четвертый тур Лиги Татарстана. Кто выиграет, тот поедет дальше на финал республики. Бөгелмә халкы 10 елдан артык Әлмәт Хәвәскәрләр лигасында катнаша. Баскетболны алар яшәү рәвеше дип саный. 5-5 стандарт уенда да, шулай ук 3-3 стритболда да үсәргә тырыша. Ожидания были, что победим, но в итоге чуть-чуть не хватило. Бер очко тордык, әмма киләсе уенны узы һәм беренче урын өчен көрәшербез. Безнең категория 35 яшьтән өстә һәм командалар күп түгел. Шуңа күрә медальләр яулау мөмкинлеге бик зур. Команд не так много, поэтому шанс завоевать медали, какое-то место очень большой. Поэтому надеемся получить хотя бы маленькую медальку, свою копилку. Стритбол физик көчне һәм чыдамлыкны үстерүгә ярдәм итә. Уен төрле хәрәкәт итү, ыргыту, туп тапшыру һәм кабул итү ысуллары белән бай. Улым йөзүдә, шуңа бүген катнаша алмыйм. Аблай мин һәр турнирны я хөкемдар, я уенчы рәвешендә. Әлмәт командасы тотрыклы рәвештә 2-нче яки 3-нче. Бер тапкырда беренче булмадык, әмма шанслар һәркемдә һәр вакыт бар. Шулай булгач, иң мөһиме бирешмәскә. Так что самое главное не сдаваться. Тренерлар туплы уен аша балаларны команда спорт түренә җәлеп итүләре турында билгеләп үтә. Баскетбол уенында да, аралашуда да балаларга үсәргә мөмкинлек бирә ди. Привез 3 команды 2010, 2008, 2006 года. 2010, 2008, 2006 елгы 3 команда алып килдем. Бераз бәхет елмаю һәм төгәллек җитми. Егетләр яхшы уйный тырыша, әмма баскетбол уены шундый. Туп ничек ошудан тора. Шулай булгач тырышабыз. Турнир кызыклы, яхшы. Безгә барысы да ошый. Как мяч полетит. Так что бьемся, стараемся, играем. Турнир интересный, хороший. Нам всем нравится. Турнир Республика баскетбол федерациясе һәм Уникс баскетбол клубы белән партнерлыкта Татнефть компаниясе ярдәмендә уздырыла. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Кәгазьдән кәрҗин үрү шүлмәкчелек эше белән Бөгелмә шәһәренең һөнәрчелек йортында танышырга мөмкин. Биредә яшь кына олылар һәм кечкенәләр өчен бушка мастер-класслар уздырыла. Бер сүз белән әйткәндә теләгән һәркем һөнәрчелек серләренә төшенә ала. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. Сегодня мы будем с вами плести вот такую замечательную подвесную корзинку. Рузания Рубанова балаларны һәм өлкәннәрне кәгазьдән үрү серләре белән таныштыра. Башта кәгазьне озын энә ярдәмендә бөрәләр, аннары ул буяла, лаклана. Әзер материалдан исә инде кәрзиннәр, декор элементлары ясыйлар. Бу юлы бөгелмәлеләр гадәти булмаган декоратив ваза ясарга өйрәнә. Можно использовать подвешенную. Аны кәрзинне мамык таякларны салу өчен ваннага алып куярга була. Теләсә нәрсәне салырга мөмкин, мәсәлән, карандашларны, ручкаларны, кулланышта кирәкле әйбер. Һөнәрләр йорты өчен иҗат гыйбадәтханәсе. Биредә теләге булган һәркем үрү, рәсем төшерү һәм агачны уеп ясау белән шөгыльләнә ала. Олылар да, балалар да бирегә рәхәтләнеп йөриләр. Мин инде стакан астына куя торган әйберне, кәрзиннәр үргәнем бар. Бүген дә монда бик кызыклы. Һөнәрчеләр йортында шүлмәкче стаханәсе дә бар. Монда борынгы заманнарга кирип чумып, үз кулларың белән балчыктан сызгырткычлар, шүлмәкләр ясарга мөмкин. Һөнәрчеләр йорты Судвар районында кичке 8-гә кадәр эшли. Монда һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Телекомпаниябезнең өлкәннәр көненә багышланган «Непреклонный возраст» дип исемләнгән яңа телевизион проекты старт ала. Районыбызның иҗат коллективларын такмаклар бәйгесендә катнашырга чакырабыз. Катнашучыларның яше 60 һәм 60-тан өстә. Җырны бортик минус фонограммасына гына җырларга рөхсәт ителә.
Шулай ук аның хронометражы 4 минуттан артмаска тиеш. Барлык чыгышлар да Луч телеканалының эфирында күрсәтеләчәк. Проектка кіру үшін оризаларны 2 сентябрьға кадәр экраннардагы почтага яки 899-622-0182 номері буенча телеграм шилтәренә җибәрү мөһим. Катнашу шартлары турында тулырак мәгълүматны 38-87-78 телефоны буенча яки безнең шилтәрләрдән белергә мөмкин. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.